Бик ярата иде шырашуларга йөрергә. Шырашулар язучыларны элегрәк бигрәк тә аларны колхозларга, фермаларга, төзелеш участокларына шырашуларга йөртәләр иде. Бу шырашуларны ул бик яратып китә иде. Искиткеч гади һәм гаилә кешесе 1 минут вакытында эшсез үткәрми иде. Кулында һәр вакыт гәҗит булды дип хатирәләре белән уртаклаша Рәшит Гәрәйнең тормыш иптәше Мөнирә ханым. Хәзер шагыйрьнең 2 дистәдән артык китабы дөнья күргән Буразналар җыентыгы автор үлгәннән соң Мөнирә ханым тырышлыгы белән нәшр ителгән. Бик матур җырлары бар. Шигырьләре туган якка мәхәббәт белән, туган як табигатына саклану белән, әнкәйләргә мәхәббәт. Үзенең укыган сукмаклары, мәктәп еллары турында яза ул. Шулай авылдашларына тирән хөрмәт белән һәр вакыт иҗат иткән. Инде туган ягының җырчысы дип без аның авыл җырчысы дип тә атыйбыз Рәшит Гәрәй. Рәшит Гәрәй тумышы белән Минзәлә районыннан танылган шәхеснең язмышы безнең шәһәр белән дә бәйләнгән. Гомеренең соңгы 7 елын Рәшит абый Түбән Камада яши. Аның истәлегенә багышлап Кылгали исемендәге милли китапханә хезмәткәрләре фәнни-гамәли конференция оештыралар. Безнең Минзәлә балалар китапханәсендә Рәшит абыйның музее ачылды. Бу 2001 елның 4 май көне иде. Бик тантаналы рәвештә ачылды ул. Аннан китапханәгә мемориаль такта урнаштырылган вакыйга да безнең Минзәлә шәһәрендә бик зур вакыйга буларак билгеләп үтелде. Рәшит Гәрәйнең якташларының иң зур хыялы музейны янәдән торгызу. Хәзер барлык экспонатлар күчмә күргәзмә буларак кына йөри икән. Шулай да тынычландырдылар. Якын киләчәктә музей бүлмәсе оештырылачак. Түбән Камаларга зур рәхмәт әйтәм. Рәшит абый Гәрәй кебек зур шагыйребезне зурлап, истә тотып, менә бүген аның укулары үтә. Аның турында әлбәттә инде истәлекләр дә булыр. Аның турында шигырьләр дә укылар, үзенең шигырьләрен дә укырлар, җырларын да җырларлар. Һәм менә мондый кичәләр Түбән Камалларның да, безнең укучыларыбызның да рухын ныгытуга зур ярдәм итәр дип ышанып калам. Рәшит Гәрәй укулары исемле беренче фәнни-гамәли конференциясендә дистәдән артык кеше чыгыш ясый, докладлар җыентык буларак басылып чыгачак. Кичәдә шулай ук шагыйрьнең шигырьләре укыла, җырлары яңгырый. Исән булса, быел Рәшит Гәрәйгә 90 яшь тулган булыр иде. Гөлия Нигъмәтуллина, Илья Челноков, НТР яңалыклары.